Гали авылында 27 июньдә авыл туризмы ачылачак. Безне бүгенге көндә 50-60% үзе ясалып килә. Бу татар авыллары арасында беренче үрнәк итеп без анда һәм инде шушы шәһәр халкы үзебезнең авылдашлар бүтән тирә-яклар килеп ял итә торган бер урын булачак. Нинди яллар тәкъдим итәсез? Анда инде безнең менә атлар алып, атларның прогулкасы, безнең табигать галявында бик матур, тауга да менеп була, елга буйларына да барып була. Бәләкәй пони атлары балалар өчен шундай спортивный площадкалар, волейбол, теннис, балаларның комплекс детский площадкалары була, зурларга теннис, бильярдта и хәләл ризыклы кафесы да. Шубарста комплексында бик агачлар утыртты, 200-гә якын агачлар утыртты, шуны яшьлектә бик матур җирдә и без инде шуны зур иттереп ясап, халыкка ял итә торган җир. Инде бу бер ягы, икенче ягы авыл халкына эш. Менә бүгенге көндә шушы ачылып китсә, беренче этабында 15 кеше кирәк эшчеләр. Алар барысы да авыл халкы. Фикер сезнең үзегезгә килдеме, яисә башка бер җирдән күреп кайтып та, моны тормышка ашырга уйладыгыз? Бу инде үткән елны безнең Самар өлкәсендә беренче форум булды, международный форум инвестиций и гостеприимства. Шунда инде хөкүмәт җитәкчеләре әйттеләр, менә бизнес белән хөкүмәт бергә эшләп, шушындай туризм ачып бергә, авыл туризмы. Ул актуальный әйбер, дөрес фикер һәм инде кирәк. Чөнки һәр вакытта татар авыллары, бүтән авылларда, бүтән милләт авылларда әзәя бәләкәйләнә тарала, инде бу бер яклап авылларны саклап калу. Монда төп максат авылны саклап калу. Авылны саклап калу. Эш урыннар ясап, һәм инде ял урыннар ясап. Әгәр инде авылларда эш урыны булса, ял урыннары булса, бәлки яшьләр дә китергә бик аксынмас нигә шәһәрләргә. Икенче ягы, шәһәр халкында авылларга кайтып ял итеп, аларның тормышларына кызыксынып, бәлки алар да авылга кайтып торашырга бер төрле уй фикерләре булыр дип уйлыйбыз. Менә моның өчен Гали авылында мөмкинлекләр бармы соң? Әлбәттә бар. Безнең инде Гали авылы бит инде бер зур авылларның берсе. Анда безнең эшкуарлар да, типлислар да, менә шәһәр халкына ул кем типлиста килеп эшләсе эшләсен, ничек экологик чист продуктны әзерләтә, аларны карасыннар. Ул яклап безнең төрле яклап безнең эш мәчетле мәдрәсәләр, ул дин ягыннан да карап үрнәк алып була. Килгән туристларның торыр урыны булачакмы соң? Менә беренче этапта безнең әле беренче килеп китә торганлар инде менә әсә минем үзе уем бар, ачып йөргәч тә әле җәйгелеккә шундый иләр куярга, инде менә шушы хөкүмәт белән бергәләп, менә мин үземнең бизнес и хөкүмәт бергә эшләү яклап, мин бизнес ягын үз ягымны эшләп битерәм. Әйнән соң алса, менә шушы хөкүмәт хуҗалыкларын чакыргач, шушы ачылуга алардан да ярдәм сорарга исәп бар. Кышкы чаңгы шатырган урыннарга шундый горнолыжный комплекска анда акча кирәк булачак, шуңа күрә хөкүмәтнең ярдәме көтәбез. Ягъни бу авыл туризмы җәй көне өчен генә уйланылмый, кышка да уйланыла. Кышка да, җәйгә дә алса, инде ул әле беренче, икенче этап белән түгел. Без аны һәр ел әгәр шулай итеп эшләсәк, ул зур бер санаторий ясарга исәп бар. Авыл халкы туристларны кабул итәргә әзерме? Алар ничек карый бу фикергә? Әзер шат кына. Ул бит инде Гали авылына бер зур дәрәҗә, бер яклап. Халыкта безнең кунакчы, ул яклап безнең берни проблема юк.